Авыл читендә бер ялгыз карт яши. Аның бер кеме дә булмый. Бердән бер көнне мич каршында утырганда ишек шакыйлар. Кем бар анда? Дип сорый карт. Мин акча дигән җавап ишетә. Хатыным, балаларым юк. Бер үзем нишлим мин акчалар белән дип ишекне ачмый карт. Бераздан тагын ишек шакыйлар. Тагын кем йөри анда? Ди карт. Мин бәхет ди. Кирәкми, ә мин ялгыз. Нишлим синең белән дип аңа да ишек ачмый. Өченче тапкыр ишек шакыйлар. Урыныннан тормый гына карт тагын да шул соравын бирә. Мин сәламәтлек дигән җавап ишеткәч, урыныннан торып, ишекне ачып, өйгә кертә. Өйдә сәламәтлек булгач, артыннан акча да, бәхет тә килеп керә. Менә шулай, дусларым. Байлык бер айлык диләр, сәламәтлек кадерле шул. Авырмыйча, исән-сау булып, киләчәккә якты өметләр белән яшик. Ялгызмы, парлымы, һәр кеше өчендә сәламәтлектән дә кадерле әйбер юк бу дөньяда. Аллаһы Тәгалә барчабызга да саулыкны өеп бирсен. Булган сырхаулар узып, төзәлсен, яңаларын бирмәсен. Булганына шөкер итеп яшик, дусларым. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Иң изге теләкләр белән, Гүзәл Яппарова.